Тапшыруның беренче кытлау сәламе Иске Кулатка бистәсендә туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Аббасов Эльдар Фәрит улына юллана. Бүген үзенең 40 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый икән. Шушы матур тантанасы белән ихластан аны әнисе Зәйтүнә Хайдаровна, әбисе Рауза Биляловна, хатыны Гүзәл, балалары Юлия, Эдуард, София, Руслан, сеңлесе Эльнара кытлыйлар. Сөекле улым, тоянышым, кадерле абыем, яраткан анагым бүген 40 яшьлек юбилейын каршылый, дип башлана әлеге кытлау хаты. Шушы саннан нишләптер кайберәүләре каушап калалар. Аны әллә нинди мистик дип саныйлар. Ләкин бу саннар улым иратның иң дәртле, иң хәлле вакытында булуын аңлата. Шөкер Аллага, бу тантанага син чын ир-ат буларак ирешеп җиттең. Үрнәккә куярлык гаилә башлыгы, хатының өчен ышанычлы ир, балаларың өчен бик кадерле әти син. Безгә килгәндә, көн сайын Аллага рәхмәт укып, синең бар булуыңа шатланабыз. Саулыклы, иманлы, бәрәкәтле гомер язылсын акыллыбыз алда да. Без синең белән горурланып һәм бик яратып яшибез. Син туган көн якынлаша, тик 40 яшең тула. Уллы ана бәхетле ул, ныклы терәге була. Ходаема мең рәхмәтле, син күз нурымны бирде. Синең белән язмышыма ана бәхете инде. Субханаллах, машаллах, акыллы, тырыш, затлы, кадерле син барыбызга, шөкер гаиләң дә артты. Сөекле ир, үрнәгәти, гомергә шулай булсын. Нигезеңә дуга имеп, иминлек артып торсын. Әниең хәер дугада, син минем йөрәк парам. Яңа туып килгән бу җыр бәйрәмгә бүләк сәлам. Улыма тулды 40 яшь, без аны кытлап китик. Бәйрәменә матур кәеф, шатлыклы мизгел истик. Бәхетләре ашып торсын, саулыгы какшамасын, юлларында кайгы хәсрәт, борчулар очрамасын. Кадерле тормыш иптәшем, бердән-берем, йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләре аша сиңа кытлау булып бара бирешсен. Син дөрестән дә булдыклы ир, балаларыбыз өчен кайгыртучан әти, барлык туган, дусларың өчен төпле киңәшче дә. Синең белән генә хәтта кара көндә бөтен кайгыларым югала. Синең белән генә үрмә гөлдәй бергә яшәү рәхәт якты дөньяда. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәебезнең бүген юбилее. Хөрмәтле әтиебез, без сине ихлас йөрәктән кытлыйбыз. Син безнең өчен гомер буе иң якты үрнәгебез булып торасың. Синең куллардан да уңганрак, синең йөрәгеңнән дә киңрәк, изге йөрәк юктыр дөньяда. Яшә әтиебез, бер дә картаймалы. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Без бәхетле әткәй син булганга, балам диеп өзелеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген тагын бер ел тулганда. Кадерле Эльдар Фәритович, бар изге теләкләр дә бары сезнең өчен. Алдагы җырны да шулай ук якыннарыгыз сайлаган, кабул итеп алыгыз. Яшьлек ул мизгел генә, башкаларга китеп бара, синсез һәм минсез генә. Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны каян белим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Күңелдәгесен әйтмисең,
bizga to'g'ri. Muhabbat diling